Һәр бер стәлдән утырган урыннан, во-первых, 1,5 метр булырга тиеш ара. Әлеге ресторан ачык һавада эшләргә инде тулысынча әзер. Өстәлләр куелган, меню бар, саклану таләпләрен үтиләр. Алар бер юлы 56 кешене кабул итә алачак. Бу урамда безнең 14 стәл, 28 кеше утырталабыз. Балалар булса инде әзрәк күбрәк 35 может. 11 июньнән кафе-рестораннарга ачык һавада веранда, терраса оештырып эшләргә рөхсәт ителде. Хөкүмәт карарында язылганча, моның өчен тиешле таләпләр үтәлергә тиеш. Өстәлләр арасындагы 1,5 метр ара, кафе суга һәм канализацияга тоташкан булуы шарт. Җәмәгать урыннарындагы саклану чаралары да үтәлергә тиеш. Кафе верандаларында да әлбәттә битлек режимы сакланачак. Һәр хәлдә бирелә сезне перчаткасыз һәм битлексез кертмәячәкләр. Бары тик ашарга утыргач кына аларны салып куярга мөмкин булачак. Ә инде официант белән бернинди контактта булмасын өчен менә шушындый QR-код белән эшли торган меню уйлап тапканнар. Телефон аша ризыкларны сайлап булачак. Әлеге ресторанда үз ишек алдында веранда корган 40 өстәленең яртысын кулланылачаклар. Монда официантларны махсус әзерләгәннәр. Официант не может приближаться к гостю ближе, чем... Безнең официант кафега килгән кешегә якын килми, 1,5 метр ара саклый. Бездә бронь ясап булмаячак, килгән кешегә хезмәт күрсәтәбез. Казан үзәге Бауман урамында хәзер бөтен көчкә әзерлек бара. Кемдер төзе, кемнекедер әзер үз вакытын гына көтеп утыра. 19 марттан бүгенгә кадәр кафе-рестораннарны ябык тоттылар. Кафеларга бары ризыкны чыгарып һәм китереп бирү белән генә шөгыльләнергә рөхсәт ителде. Бу тармак бизнесына зур зыян килде. Татарстан рестораторлар берләшмәсе верандаларны муниципаль җирләрдә бушлай куярга рөхсәт сорады. Казан хакимияте моны хуплады. Вообще это для нас Бу безнең өчен яхшы адым. Дөрес, ул безнең финанс проблемаларны хәл итмәячәк. Бу безнең хәлне бераз яхшыртачак. Бу кафе да бүген үз террасасында эшли башлады. Башта барысында дезинфекцияләгәннәр, ризыкны эчтә әзерлиләр, ә тышта ашыйлар. Урындыклар шахмат рәвешендә куелган. Ясадык без, что запрет, мөмкин түгел, анда мөмкин үтерергә. Ну, будем надеяться, как говорится, Алла берса. Веранда әле эшли башлады гына. Күпме кеше булачагын әйтә алмыйм, ләкин бу үзенә күрә ярдәм. Төшке вакытта буш өстәлләр булмый. Кафега баруны халык та юксынган. Намного лучше, нежели вообще запрещают есть в кафе. Во время карантина сидеть, чай попить на улице. Это очень хорошо. Хәзер Казанда муниципаль җирләрдә кафе верандалары буенча 39 килешү төзелгән. Барлыгы шундый 103 ачык һавадагы туклану урыны барлыкка килергә мөмкин. Моның өчен эшмәкәрләрдән акча алмаячаклар. Айза Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.